Борынгы кабер ташлары менә шундый табылдыклар татар авылларына кайчан нигез салыну, халык яшәеше турында күп мәгълүмат ачыкларга мөмкинлек бирә. Бу эш белән татар төбәкчеләре шөгыльләнә. Алар илнең һәр төбәгендә актив эш алып барып, төрле ачышлар ясый. Кайсы гына татарлар яшәгән авылларны карасак та 1700-дән ничәнче еллардан дип саналып киләләр. Әмма ләкин санлап та менә әйтик, архивларда казына торгачтын, шулай ук әлбәттә менә җир эшләрендә археологик казылмаларны әлбәттә инде үткәргәннән соң да алынга хәбәрле дә безнең халкыбыз яшәгәнлеге ачыш ясалды. Мондый ачышлар Ык елгасы буе районнарындагы авылларга да кагыла. Әле алар тулысынча өйрәнелеп тә бетмәгән. Ык буе бассейны бүген төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең игътибар үзәгендә. Сүз Татарстанның Азнакай, Актаныш, Баулы, Минзәлә, Мөслим, Ютазы районнары һәм Ык елгасының теге ярындагы Башкортстанның көнбатышы турында бара. Бу атнада татар төбәкчеләре бу территорияләрдә яшәүче халыкның үткәне һәм бүгенгесе турында Мөслимдә сөйләште. Без бер халык, безгә бүленергә кирәкми, бергә булырга кирәк. Территория Башкортстана северо-западного Башкортстанның төньяк көнбатышы белән Татарстанның көнчыгышында яшәүче халыкның мәдәнияте, теле бер төрле. Аларны аерып карарга ярамый. Башкортстанның Бакалы, Бәләбәй, Бишбүләк, Ермәкәй, Туймазы, Шаран районнары, Октябрьский шәһәрендә асылда милләттәшләребезнең гомер итүе мәгълүм. Төбәк тарихын өйрәнүчеләр бу җирләргә аларның ничек, кайчан күченеп килүе турында мәгълүматлар эзли һәм таба. Гомумән Идел белән Урал арасында җирләр бик борынгы заманнан Нугай урда татарлары җире. Алар ярдәмендә, казаклар ярдәмендә мондагы Нугай урдасын җимерәләр. Бу җирләр бушап кала. Һәм бу җирләрне урыс хөкүмәтенә тутырырга кирәк була. Шуңа күрә Неплюев дигән генерал-губернатор Мәскәү кешесе бит инде Орынбур наместнигы татарларны монда Казан ягыннан күчерүне алга куя. Аңарга бик кыска вакыт бирелгән була. Тиз арада шушыны эшләде. Мәҗбүр итә патшадан шундый кагаз алырга, указ бирергә. Монда күчкән татарларга зур күп итеп җир бирергә. Аларга мәчет төзергә. Татарларга Казан җирендәге татарларга рөхсәт ителмәгән мәчет төзергә. Шуңа күрә татарлар моңарга көлүют, риза булалар һәм бу якка күпләп күчеренә башлыйлар. Хәзер Башкортстанда яшәүче татар төбәкчеләре бу фактларны үз эзләнүләре аша дәлилләргә җыена. Алар кабер ташларын, шәҗәрәләрне өйрәнә, авыл тарихларын язалар. Безнең инде дөресен әйткәндә 20-30 дан артык авылларның тарихы язылган китапта. Әлбәттә инде алда әле язылачак безнең тарихлар күп, чөнки бездә 100-гә якын авыл бар. Шушы тарихи китапны язган вакытта архив эшләре белән фактларга гына таянып язарга кирәк бит инде. Билгеле булган, шушы чорга караган таш язмалардан Башкортстанның татар авылларындагы кабер ташларын өйрәнгәч, монда Алтын Урда чорыннан татарлар яшәве ачыкланган. Төп текстлар татар телендә язылганнар. Ул традиция әйтеп үткән идем бит инде Алтын Урда чорларыннан ук. Ык буе районнарында яшәүчеләр бер телдә сөйләшүче, бер мәдәниятле халык. Татарстан, Башкортстанның татар төбәкчеләре киләчәктә телне үстерү буенча бергәләп хезмәттәшлек итәргә сүз куешты. Бу атнада туган телләрне саклау темасына ике республиканың Татарстан белән Башкортстан парламентлары депутатлары да фикерләште. Актанышта Татарстан дәүләт советының Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты белән Башкортстан корылтаеның Мәгариф, мәдәният, яшьләр эшләре һәм спорт комитетларының күчмә утырышы узды. Туган тел мәсьәләләре ике республика өчен дә көнүзәк. Бергә гына бердәмлеккә ирешергә мөмкин дип сөйләштеләр. Күп милләтле республикалар без Башкортстанда, Татарстанда, үзе Российская Федерация, үзе күп милләтле ил. Бу мәсьәлә көн тәртибеннән бер кашан да алынмас. Менә моңар уңай шартлар табып, тәкъдимнәр бүгенге утырышта резолюция кирер дип уйлыйм. Всегда мы действуем достаточно синхронно, всегда находим понимание. Без күп кенә мәсьәләләрне шулай бергәләп хәл итәргә ияләнгән. Киләчәктә дә шулай эшләргә уйлыйбыз. Бергә фикерләшкәндә генә парламент эшчәнлегендә иң яхшы карарлар кабул ителә. Ике республика парламентлары комитетлары утырышында алга таба телне саклау, үстерү буенча бергәләп хезмәттәшлек итәргә сүз куештылар. Күп милләтле илдә һәр халыкның үз теле һәм алар кайда гына яшәсәләр дә ана телен өйрәнергә хокуклы. Моның өчен шартлар тудыру кирәк. Әлеге фикер җыелышта кабул ителгән резолюциядә кызыл җеп булып сузылып бара һәм үтәлергә тиеш. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.